Белгәнебезчә, Татарстан Рәсәйдә генә түгел, дөнья күләмендә халыклар дуслыгы үрнәге булып тора. Без моны бер район мисалында гына да избатлый алабыз. Бүгенге кунакларыбызның туган җире булган Шәтче авыл җирлеге генә дә үзенә 7 авылны берләштерә. Аның 4-се Крәшен, 3-се Татар авылы. Менә алар. Беренче уенчыбыз Петухова Татьяна Сергеевна. Бу алкышлар сезгә. Менә гүзәл кызларыбыз. Sağınıplar kildik, aylardı sizge, Kürep söyleşir gele şul ay köpe sözüne. Sizinin bilenigine de bizinin ara iki yaralar.